Бүген безнең сәхнәбездә, безнең бинабызда Идел йорт һәм Иделкәем Габдулла Кариев варислары дигән иҗади лабораторияләр үтте. Биш районнан авылларда район клубларындагы мөдирләр һәм шушы балалар һәм олылар театраль коллективларының җитәкчеләре җыелды. Безнең лабораториягә режиссерлар һәм аларга без төрле юнәлештәге үзебезнең һөнәри серләребезне ачырга тырыштык. Монда сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, грим осталыгы һәм шулай ук хореография осталыгы дәресләре дә үтә. үтә. Һәм аларга без тәкъдим иттек үзебезнең Ильяс Закировның Онытмаска иде үткәнне дигән спектакльне һәм шул әсәр нәтиҗәсендә спектакльнең нәтиҗәләре буенча фикер алышу үтте. Фикерләрне уйнап күрсәтә торган юл белән китәсез. Рәхим итегез, Гамил абзал, өф-өф итеп. Әйдә. Алай шул безне. Шундый шатлык. Безгә уртак бәхет тапты. Сокланабыз аңа исебез китә. Өф итә. Өф, өф итә. Егет үстерәбез туган илгә. Мондый асыл егет бездә генә.